Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһу субханаһу ва тәгалә җомга көннәребезне мөбарәк кылсын. Нинди изге теләкләр, мурат максатлар булса, шуларга ирешергә насыйп әйләсен. Гөнаһларыбызны Аллаһ Тәгалә кечерә күрсен, гыйбрәтләребезне кабул кылсын. Аллаһ Тәгалә безгә дөньялыкта дөнья бәхете, ахиратта ахират бәхетләре насыйп итсен. Урыннарыбызны дәрәҗәле, сүзләребезне үтемле кылсын, залим, мазлум булудан сакласын. Мөхтәрәм кардәшләр, инде бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншааллаһ галимнәр хакында һәм дә инде галимнәрнең вазифасы хакында дип әйтик. Алар нишләргә тиешләре шулай бит һәм галимнәр дип без кемнәрне атый алабыз. Белгәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер җәмгыятьтә әгәр дә шушы җәмгыятьнең үсешен теләсә, үсүен теләсә, галимнәр тәрбияләргә кирәк. Әгәр дә белем бирсәң галимнәр булса җәмгыятьтә, бу җәмгыятьнең киләчәге бар. Киләчәге бар гына түгел, булганны саклап калырга мөмкин. Әгәр галимнәр юк икән, шулай бит һәм гыйлемне үстерү юк икән, бу җәмгыятьнең әлбәттә инде киләчәге дә юк. Гыйлем әлбәттә ул бик күп әйбердән тора. Ләкин шуларның асылы ул да булса, шулай бит уку яза белү. Әлбәттә уку яза белгән кеше гыйлемне беркетеп куяла һәм калдыра ала үзеннән соң. Шул ук вакытта белем, гыйлем шулай бит хакыйкать, хакыйкый белем, хакыйкый мәгълүматтан тора. Әгәр дә ул белем хакыйкый булмаса, ялган гыйлем булса, ул бер буыннан бер буынга шушы ялган бара да бара. Һәм әлбәттә инде бу халык адашканнан адаша бара. Шушы ялганны таратуда галимнәрнең урыны бик зур. Аларны гел кулланалар. Менә элек-электән бездә шулай бит Совет чорында бик популяр булып китте ул. Укытучыларны пропаганда йөзеннән кулланалар иде. Алар бөтенесен эшлиләр иде. Укытучы кулы белән эшләнә иде бөтен әйбердә. Чөнки укытучы ул безнең өчен иң беренче галим. Иң беренче белгән кеше шулай. Без аңа барабыз. Һәм инде ул бөтенесен белгән кебек. Менә без беренче класска килеп утырганда, укытучының авызына карап утырабыз. Бөтенесен белгән кебек укытучы шулай. Шул безнең вакытта шулай, хәзер белмим ничектер инде. Бөтен сорауларны бирәдер аңа. Ул инде бөтен сорауга җавап бирәдер, җавап таба иде шулай бит. Аның җыры да шулай. Теге балаларның теле кыңгырау, чыңгылдый да ябамын сорау, барсына да җавап биргәнсез. Сезнең галим кеше икәнсез шулай бит. Җыры шундай иде. Шуңа күрә ул инде галимнәр менә шулай итеп, укытучы безнең өчен галим иде. Әлбәттә, ул нәрсә сөйләсә, без шуңа ышанып утыра идек. Һәм әлбәттә инде менә ул безгә нәрсә сеңдерсә, кичкенә чагыбызда без шуның белән үсәбез һәм яши идек. Һәм шуңа күрә дә аларны кулландылар Совет чорында, шушы пропаганда өчен кулландылар. Шул исәптән дингә каршы да. Шул исәптән дингә каршы да. Менә безнең мәҗлескә барган вакытта 60 яшьлек анда апалар, абыйлар нәрсә ди? Безгә дә су иштерәләр иде. Шулай бит мәктәпкә килгәчтен ураза тотмый икән дип су иштерәләр иде. Бу бит укытучы эшләгән эш. Аны без инде башкалар эшләтми. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, галим кеше ялган таратса, әлбәттә җәмгыять ялганга бата. Әгәр галим кеше хаклык ягында булса, дәреслек ягында булса, җәмгыятьтә шул хаклык, дәреслек белән алга таба бара. Шуңа күрә галимнәр белән көрәшү, яки анда галимнәрне үстерү, бу инде һәрбер кеше өчен дә яки анда файдагамы, зыянгамы, менә шушы галимнәр белән эш алып баралар. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, галимнәрне булдыру ул безнең әлбәттә максатыбыз, үзебезнең өммәтебездә, безнең җәмәгатебездә дип әйтик, шулай мөселманнар арасында белемгә омтылдыру кешене. Бер таныш шулай дип әйткән иде. Монда юк инде ул үзе. Мин ди мәктәптә эшли ул. Мин ди укытып туйдым инде, мәктәптә эшләп туйдым ди. Берәр эшкә китергәнме ди, башка эшкә ди, акчасы да күбрәк ди. Берәр мәктәпне инде эшкә барасың. Ул төзелешкә мәсәлән анда ди. Мәктәп син 2 тапкыр акчасы әзрәк булса да китапка якын бул. Китапка якын бул, белемгә якын бул, шулай бит. Кул белән эшләргә, каядыр ташырга, нитергә булдырасың, өлгерәсең инде ул. Ансы аның әлбәттә акча булыр синең. Әмма җәмгыятькә менә син эшең кала, әмма изең калмый, исемең калмый синең. Эш белән син шулай бит, шушы төзелеш белән дип әйтик, бер кешегә, ике кешегә булыша алырсың син. Әмма белем, гыйлем белән син бик күп балаларны туры юлга бастырып тәрбия итә алырсың. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде белемгә якын булырга кирәк.
Ләкин хакыйкый галим нинди галим соң ул дигән вакытта без менә шушы хадистән аны аңлыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иннал улама варафатул анбия." Галимнәр алар пәйгамбәрләрнең варисларыдыр. Чын галим кеше ул пәйгамбәрләрнең эшен дәвам итәргә тиеш. Пәйгамбәрләр сүзен сөйләргә тиеш. Чын галим. Һәм шуңа күрә һәрбер гыйлем иясе, һәрбер галим ул инде пәйгамбәрләр юлыннан барырга тиеш. Пәйгамбәрләр юлыннан бармаса, халыкны да адаштыра, үзе дә адаша. Галимнәр алар пәйгамбәрләрнең варислары. Һәм пәйгамбәрләр алар иң беренче галимнәр. Иң беренче галимнәр ул пәйгамбәрләр. Шушы безнең бездә дип әйтик, шушы халык арасында, җәмгыятьтә иң беренче галимнәребез безнең ул пәйгамбәрләр. Пәйгамбәр кешесе ул теге философ кына түгел һәм башка андый теге бүген күз алдына китергән әкиятче түгел шулай бит. Ә пәйгамбәр кеше ул иң беренче галим. Иң беренче кешеләрне туры юлга, яктылыкка алып баручы кеше. Һәм шуның эшен дәвам итәргә тиеш галим кеше. Пәйгамбәрләр нәрсә эшләгән булса, тайпылмыйча, ялганламыйча, түкмичә, эчмичә, менә шушы эшне ул алып барырга тиеш. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иннал анбия лам юваррису динаран ва ла дирхаман." Пәйгамбәрләр ди, алар динар, дирхам калдырмады, алтын, көмеш калдырмады ди. Иннама варрасул гылим. Алар гыйлем калдырды ди. Алар гыйлем калдырды ди. Бүгенге көндә акчага, алтынга, көмешкә табынган дөньяда пәйгамбәрләрнең яки анда ниндидер зур кешеләрнең эзлиләр байлыкларын. Анда Сөләйман пәйгамбәрнең байлыгын эзлиләр, Муса алейһиссәламның байлыгын эзлиләр, Чингисханның байлыгын эзлиләр шулай бит. Ләкин ул байлык, алтын, көмеш ул байлык түгел. Ул галимнәр үзләре дә ул байлыкка омтылмаганнар. Галимнәрнең, пәйгамбәрләрнең шулай бит иң төп мирасы ул гыйлем. Шулай итеп берсендә бер сахаба килә дә базарга әйтә: "Сез нишлисез монда?" ди. Анда ди мәчеттә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның мирасын бүләләр ди. Кеше базарда эшләрен ташлый да чыгып чабалар мәчеткә. Нәрсә бирерләр икән дип шулай бит. Шуннан соң килеп керсәләр, мәчеттә бер нәрсә юк. Булар баралар да тәнгә әйтәләр: "Сез мине алдаладың ди, мәчеттә бер нәрсә бирмәделәр безгә ди. Сез нәрсә күрдегез соң мәчеттә ди? Намаз укыйлар, Коръән укыйлар, белем бирәләр ди. Менә шул инде ул пәйгамбәребезнең мирасы ди. Шул ди. Сез нәрсә уйладыгыз? Ашарга тараталар, акча тараталар дип уйладыгызмы ди?" Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллямның мирасын без һәрберебез дә ала алабыз, әгәр дә инде теләгебез булса. Абу Җафар ат-Тахави рахимахуллаһ ул инде Акыйда ат-Тахавия дигән китапны беләсез шулай бит, легендар китап дип әйтик инде, булай дип язган. Белемгә ия булган галимнәр ди, безгә кадәр яшәгән булган галимнәр ди. Һәм алардан соң килгән галимнәр ди, аларга иярүчеләр ди. Алар ди яхшылык һәм изгелек ягында торучылар ди. Димәк, галим кеше ул гыйлемле генә түгел, ул яхшылык, изгелекне, нурны таратучы кеше. Галим кеше. Чөнки әгәр дә галим булмаса, яхшылыкның, изгелекнең нәрсә икәнен кеше белми, аңламаячак. Ул әйтәчәк менә бу яхшылык дип, ул яхшылык түгел. Әйтик, мәсәлән, бүгенге көндә күрдегез, мәсәлән, Европада берсендә мөселман гаиләсеннән балаларын тартып алалар. Нәрсә өчен? Әти-әнисе баланы өйдә өйрәткән, голубойлар дөрес түгел дип. ЛГБТ дөрес түгел дип өйрәткән. Килә дәүләттән кешеләр баланы тартып, җылатып тартып алалар. Менә күз алдына китерегез. Һәрбер илнең дә булырга тиеш үзгәрмәс нигезе. Бала белән ата-ананы айырырга ярамый. Фашистлар шулай айырганнар. Мәсәлән, ана белән бала килә, ананы бу якка, баланы бу якка тартып алганнар. Бу фашизм. Баладан ананы, ата-ананы, ата-анадан баланы алырга ярамый, бу нигез. Ләкин алар нишләп алалар? Алар балага яхшылык телиләр, изгелек телиләр. Нинди яхшылык телиләр? Бу бала дөрес тәрбияләнсен диләр. Алар шулай дип уйлый. Бу бала дөрес тәрбияләнми ата-ана белән ди. Без аларны алабыз да ди, дөрес тәрбияләйбез ди. Алар алган җирдә анда шартлар начар түгел. Ашаталар, эчертәләр, яктаталар, давалыйлар, телевизор бар, бөтен нәрсә бар анда. Ләкин ата-ана юк.
Менә шушы изгелек нәрсә икәнен, яхшылыкның нәрсә икәнен аңламый башлый кеше, әгәр дә галимнәр дөрес эшләмәсә. Аларның бит ниятләре яхшы начарда түгел, ниятләре яхшыда. Алган кешенең шулай бит инде. Алар балага яхшылык телиләр үзләренчә. Ләкин изгелекнең, яхшылыкның нәрсә икәнен алар аңламыйлар. Чөнки галимнәр дөрес мәгълүмат, дөрес гыйлем җиткезмиләр. Менә шунлыктан, мөхтәрәм кардәшләр, килеп чыга инде фиқх хаталар. Шуңа күрә без беләбез, безнең галимнәребез, безгә кадәр булган галимнәр, аларга яручы галимнәр шулай бит, алар изгелек, яхшылык ягында. Алар фиқх, ягъни шәригать мәсьәләләре ягында. Шулай ук аларны бары тик яхшылык белән искә алыгыз ди. Ләкин әгәр алар турында начар сөйләсәгез, сез туры юлдан язган булырсыз ди. Ягъни безгә кадәр яшәгән галимнәр турында, безнең шәригать галимнәре, дин галимнәре турында начар сөйләсәң, син туры юлдан язган булырсың. Кай вакытта менә без бер дә курыкмыйча сөйләп җибәрәбез. Ул теге, ул булай дип. Алай гына түгел шулай. Теге галим турында яшьтиен кебек. Әмма алар безнең яшьтиебез түгел. Алар бездән улырак, яшь белән генә түгел, дәрәҗә белән улырак. Шуңа күрә алар турында яхшысын сөйләгез, әйтегез ди. Һәм шуның белән, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу безнең инде галимнәргә карата ихтирам үсә. Галимнәргә карата ихтирам үскән чиракта аларның гыйлеменә ихтирам үсә. Без аларны куллана башлыйбыз, аларның гыйлемнәре белән яшибез. Әйтик, шул ук Совет чорында да күп дин галимнәрен бит инде кимсетү бара иде. Аларның күбесе турында бөтенләй сөйләмиләр дә иде. Әйтик, мәсәлән, анда сөйләгән очракта, мәсәлән, Габдулла Тукай турында сөйләгән очракта Габдулла Тукайдан атеист ясадылар. Атеист ясадылар Габдулла Тукайдан. Кирәк бит инде галимнәр. Габдулкаюм Насыри шулай бит. Каюм Насыри. Ул кем? Ул медик имештер. Укытучы. Ләкин алар бит беренче чиратта дин галимнәре. Мәрҗани кем? Тарихчы. Ләкин ул бит дин галиме беренче чиратта. Аны шулай өйрәттеләр Совет чорында. Аларны теге сызып ташлап булмый. Әмма башка исем белән безгә шулай дип аны өйрәтәләр иде. Аларның дини әйберләрен, язмаларын безгә күрсәтмиләр иде. Туган телнең соңгы җөмләсен алып ташлаганны шулай бит инде Совет чорында. Ничек син шагыйрьнең алып ташлыйсың соңгы җөмләсен туган телнең? Ничек инде уны? Цензура бара шулай бит. Бу ялган, ялганга кырылган бу. Хәтта герман киендә дә анда бар, герман киенең дә соңгы куплеты чыгарып алып ташланган. Ни өчен? Анда язылган соңгысында беңа дога кылып торыгыз дигән. Аны алып ташлаганнар. Ләкин герман киен җырлыйлар иде Совет чорында. Атландым атның биленә дип. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, менә бу шулай итеп инде безгә дөрес итеп аңлатмау аркасында шундый без хаталарга килеп җитәбез бүгенге көндә дә. Шуңа күрә дә хаклык, дөреслекнең ягында шулай бит инде һәм аларның галимнәребезнең ихтирам ягында безгә торырга кирәк бу көндә дә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Инна Аллаһа яб'ату ли һазихи л-уммати аля раъси кулли ми'ати сана ман юҗадdidu лаһа динәһа." Һәр бер 100 елның башында ди Аллаһы Тәгалә шушы өммәткә динне яңартучы кешене бирә ди. Ул яңалык кертми дингә, динне яңарта, динне аңлата яңача, аңлаешлы итеп. Безнең бара менә дәврләр бара шулай. Мәсәлән, 40 ел бара, шулай буыннар алышына. 100 ел, гасыр санап барасың шулай. Менә 100 ел сайын Аллаһы Тәгалә бирә ниндидер галимне, ул галим безгә динебезне дөрес итеп аңлатып бирә. Чөнки халык үзгәрә. Фикер йөртеш үзгәрә. Халык кай вакытта диннән чыга башлый. Һәм шул вакытта яңа галим килә, шушы динне безгә дөрес итеп аңлата башлый. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһы Тәгалә үз динен калдырмый. Һәм шушы галимнәрен җибәреп тора. Безгә аңлатыр өчен, безгә дөрес итеп җиткезер өчен. Чөнки әгәр дә без башка яңалык кертсәк дингә, диндә булмаган әйберне, ул әлбәттә кабул булмас иде. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ман ахдата фи амрина һаза лайса минху фахуа раддун." Кемдә кем дингә берәр яңалык кертсә ди, диндә булмаган әйберне, ул әйбер кабул ителмәячәк ди.
кабул ителмәячәк. Булды, күп идеялар булды, реформатор идеялары шулай 50-60 елларда ислам динен үзгәртергә тырыштылар гарәп илләрендә дә. Ләкин бу фикерләрнең берсе дә урын тапмады, тамыр җәймәде. Алар беттеләр, алар калдылар бөтенес. Бездә дә булды фикерләр шулай бит, евроисламнар ниләр. Чөнки дин моны кабул итми бу әйберләребезне. Галимнәр моңа юл куймыйлар. Галимнәр шушының сагында торырга тиешле кешеләр, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм шулай ук инде Аллаһ Тәгалә әйтә, шулай бит, әгәр дә бер нәрсә белмәсәгез, белгән кешедән сорагыз ди. Бисмиллаһир-рахманир-рахим, фас'алу ахла зикри ин кунтум ла та'ламун. Бер нәрсәне белмәсәгез, белгән кешедән сорагыз. Чөнки белгән очракта эшләүе җиңелрәк. Менә бүген монда ирләр утыралар, машина рәтләгәндә. Шундук киреп китәсең, шулай озак вакыт ала киреп китсәң. Нишлисең? YouTube'тан карасаң, эш бермә-бер тизләнә. Аха, була җайлырак, була җайлырак, була җайлырак икән. Шулай бит. Ләкин шул ук YouTube'та берәр сиңа дөрес фикер әйтмәсә, менә бу әйберне майларга кирәк дисә, анда майларга кирәк түгел бу. Яки киресенчә майламаска кирәк дисә, майларга кирәк булганда, бетте. Эшләгән эшеңнең бөтен зыяны күрәсең. Галим әгәр сине адаштырса, надан булса. Белеп эшләгән әйберне җиңелрәк. Шуңа күрә сораудан бер нинди дә уят та юк, ни дә юк. Һәм шушы белмәгән әйбереңне сорап, галимнәрдән өйрәнеп, без шулай яшибез һәм үсәбез, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә инде үзебезнең арабызда да бизнесменнарыбыз бик күп булырга мөмкин шулай. Бүген инде без горурланабыз, мөселманнар арасында бизнесмен күп. Бизнесмен күплеге ул әйбәт әйбер. Ләкин ул акча бушка китәргә мөмкин. Әгәр галимнәр булмаса. Бизнесменнар күп булса, алар бик күп кешене ашата алалар, хәерчеләрне. Шулай бит? Шулай. Ә галимнәр күп булса, ул хәерчеләр бөтенләй булмый. Аңыз айырмасын күрәсезме? Менә айырмасы нәрсәдә? Бизнесменнар күп булса, күп хәерчеләрне ашатырга мөмкиндер. Ләкин галимнәр булса, ул хәерчеләр бөтенләй булмаячак. Ашатырга кирәкми беркемне дә. Айырмасы шунда. Галимнәр проблеманы кардинал хәл итәләр. Төптән, нигездән, тамырдан. Бүген шуңа күрә бик күп мөселман бизнесменнарның акчалары ул җилгә аша. Ул җилгә аша. Мәсәлән, бүген шәһәрдә ашаталар кешеләрне, хәерчеләрне. Анда инде отчет бара. Без мәсәлән 1000 кешене ашатабыз. Икенче елга 1500 кешене ашатабыз. Аннан соң 2000 кешене ашатабыз. Горурланалар. Менә без күп кешене ашата алабыз дип. Аның белән горурланырга кирәкми. Горурланырга кирәк нәрсә белән? Без ашаттык быел 1000 кешене. Икенче елга 500 кеше генә килде ашарга. Тамаклары тук. Аннан соң килде 100 генә кеше. Ә инде 5 елдан без ябылдык, ашатырга кеше юк. Менә шуның белән горурланырга кирәк. Шуның белән мактанырга кирәк, шулай бит. Елдан-ел хәерчеләрне ашаучыларның саны артканга түгел. Син аны ашатып бетерә алмыйсың бер ничектә, күпме генә тырышсаң да. Әлбәттә кирәк ашатырга, ач кешене ач калдырырга ярамый, ләкин проблеманы хәл итәргә кирәк. Проблеманы хәл итәр өчен галимнәр кирәк. Галимнәрне тыңларга кирәк. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде белмәсәгез сорагыз ди, һәм шушы гыйлем белән яшәгез, безгә Аллаһ Тәгалә әйтә. Бу бүгенге көндә безнең шулай бит. Әгәр дә алга китәсебез килсә, үсәсебез килсә, безнең ул девиз булырга тиеш. Узганча каршы менә мәдрәсәләрдә укыйлар шулай бит. Бүген күп кеше укымый мәдрәсәдә. Бигрәк тә көндезге бүлектә яшьләр тарафыннан дини белемгә тартылучылар күп түгел. Яшьләр тарафыннан. Олы кешеләр барадан да укырга, ләкин алар галим булмыйлар, алар үзләре өчен укыйлар. Ә яшьләр арасында күп түгел. Читкә барып галим булып шулай бит булучылар күп түгел. Чөнки аларның кадере юк. Шушы яшәгән кешеләр арасында бер сәбәбе шул. Инде иншаллаһ русчада сөйләп бетербез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим об ученых и учителях. Как вам известно, у нас в исламе, в религии, так скажем, да, ученые ценятся больше всего. Это еще от пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, так осталось. Благодаря своим знаниям многие рабы стали
господами. То есть бывшие рабы, которые были рабами, они стали губернаторами, они стали большими учеными, потому что благодаря знаниям они пробились. Неважно, из какого ты сословия, там, кем ты являешься и так далее. Если ты получаешь знания, значит, то все ты выбиваешься. Почему так? Потому что, дорогие друзья, в исламе на первом месте стоит знание и способность к знаниям. Это было-то всегда так. Но мы знаем примеры, когда, например, обучаться могли только, вот, например, в России, да, обучаться могли только дворяне. Кто какого крепостного обучал? И тогда вот смотришь, да, какой-то поэт там дворянин, какой-то там ученый, боярин там из рода такого-то, из рода такого-то. Почему? Крепостные были дураками, им не давали знаний. Их судьба была такая, то есть ты родился крестьянином, все, читать, писать не умел, ты должен умереть и оставить после себя тоже такого же раба. Это продолжалось долго. Долго продолжалось. Пока, наконец-то, низы не восстали, так скажем, да, и не добились того, чтобы тоже могли получать знания там и тому подобное. В исламе восставать не надо. Если у кого-то чувствуется знание, все, он пробивается. Вот имам Шафи'и, например, да? Имам Шафи'и, рахимахуллах, у него денег не было учиться. Он просто прислуживал ученикам в классе, где давали знания. А пахалом дул тем, кто там, ну, кому жарко было. Вы понимаете? И когда учитель рассказывал, у него способности было, он все запоминал. И когда отвечать приходило время, никто не знал, он отвечал. И потом, увидев в нем эти незаурядные способности, учитель сказал: все, теперь ты будешь учиться. Теперь ты будешь учиться. И так они становились кем? Господами в своем народе. Бедняки становились господами благодаря знанию. Поэтому, дорогие друзья, вот и у нас тоже так же. Если у нас есть люди, молодые люди, дети, там, способные к знаниям, нужно обязательно развивать в них эти знания. Если надо, то надо оплачивать эти знания. Если надо, если требуется, надо собраться и оплачивать, чтобы этот человек стал действительно ученым. Но кто такой ученый? Чем он должен заниматься? Особенно исламский религиозный ученый. В первую очередь, цель исламского религиозного ученого – это защита шариата от искажений. Защита исламских религиозных ценностей, шариатских ценностей. То есть, что бы то ни было, какие бы угрозы ни были в адрес него, он должен стоять на защите шариата, исламских ценностей. Даже если ему угрожают смертью. И мы видим это в истории. Имам Абу Ханифа, рахимахуллах, например, почему он отказался стать судьей, казаим? Он сказал: если я стану судьей, вы будете давить на меня, и я буду выносить решение в вашу пользу, то есть несправедливо. Правителю так говорил, халифу. И отказывался. Из-за этого его посадили в тюрьму, в конце концов. И почти в тюрьме он умер. Когда он уже ослаб в тюрьме, уже вот-вот приближалась его кончина, его выпустили из тюрьмы, чтобы потом люди не сказали, что халиф загноил его в тюрьме. А это было бы восстание, революция была бы. Народ бы это не простил. То же самое дело с каждым имамом. Имамом Ахмадом, например, да? Его склоняли к искаженному мнению по поводу Корана. Его били, в кандалы заковывали, да? Он сказал: все, нет. Ну, убьете, убьете. Но я буду стоять на стороне, на страже исламских ценностей. Правда или нет, вот когда были в Узбекистане, я вам уже рассказывал эту историю, напомню просто. Тамерлан перед смертью, когда уже состарился, собрал религиозных ученых. И сказал: мне, говорит, в Коране не нравятся вот эти места. Их надо поменять в Коране. Я даю вам месяц. Поменяйте. Если вы не поменяете, я вас всех казню. Через месяц приходят эти ученые. Старший из них встает и говорит:
великий государь, туда-сюда, вашу просьбу выполнить не можем. Это слово Аллаха, и ничего, никакую букву мы там не поменяем. Казните нас. Мы согласны. Тогда Тамерлан сказал: я просто вас испытывал. Я хотел посмотреть, в чьи руки остается мое государство. В чьих руках. Продажных людей, продажных ученых или принципиальных ученых, которые ни за что не предадут книгу Аллаха. Поэтому, говорит, я вас не казню, я просто хотел проверить. Я спокоен, я могу умереть спокойно, он сказал. Поэтому первая цель ученого – это защита шариата от искажений, от изменений, от чьих-то капризов и так далее, и так далее. Второе. Если есть какие-то сомнительные знания, сомнительные мнения, ученые должны это проверять, допустить или запретить. Поэтому ученые тоже стоят на страже. Всегда, вот, альхамдулилля, в исламе очень скрупулезно подходят к этому люди. Что бы ни делали люди, постоянно спрашивают: а можно это вот по шариату? Религиозный человек очень дотошный в плане таких вот моментов шариатских, да? Вот, а можно ли? Вот сколько вопросов в день пишут, задают. Вот там в составе продуктов это, а можно ли? Вот так вот я одеваюсь, можно ли? Вот здесь я нахожусь, можно ли? Халяль, не халяль и так далее. Сегодня вот, сейчас вот только во время азана пришел вопрос. Если, говорит, не платить закат с имущества, то все имущество, говорит, станет харамом. Люди беспокоятся о своем имуществе. То есть вот об этих всех вещах ученые заботятся и дают ответы. Если какое-то что-то появляется в обществе, дают ответ. Можно, нет. Вот криптовалюта появилась. Да? Мусульмане сразу начали думать, можно, нет. И так далее. Вот сейчас появляются ипотеки, Ахбарс ипотека, там, Сбербанки вот ипотеку хотят халяль сделать и так далее. Сразу ученые думают об этом. Можно, нет и так далее. Дают свои ответы и потом свои рекомендации. То есть в современности вызовов много, и ученые следят за этим. Почему? Потому что в исламе есть ответы. Ислам, он самодостаточен в этом плане для жизни. Не надо нам ничего придумывать. Аллах Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Аль-яума акмальту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум аль-ислама дина. Сегодня, говорит, я завершил вам вашу религию, сделал ее совершенной. Я дал вам до конца, то есть мои блага, я доволен исламом как религией. Аллах Тааля говорит. Поэтому наша религия, она самодостаточна. Иногда нам приходят и говорят, вот современный, вот один, например, человек пришел и в мечети говорит: у меня, говорит, жена не мусульманка. Я, говорит, хочу, чтобы нас вместе похоронили. Он говорит: я говорю, вы мусульманин? Да, мусульманин. Я говорю, тогда вас вместе не похоронят. Потому что мусульман хоронят в мусульманском кладбище, а не мусульман в немусульманском кладбище. Он говорит: я, говорит, это все понимаю, говорит, и знаю. Сейчас, говорит, времена такие, говорит, что эти старые законы надо поменять. Он говорит. Вот он так говорит. Это, говорит, старые законы, их, говорит, надо поменять уже. Когда это услышал, там бабай был один, 80-летний. Он, знаете, как разозлился? Он сказал, что он раб. Знаете, как сказал раб? Выругнулся матом. Раб гениталий и своей жены, говорит. Представляете, что он ему сказал? Ты, говорит, раб гениталий своей жены, говорит. Потом он от этого бабая отошел, ко мне подошел. Ну, ты, говорит, молодой, говорит, более современный, говорит, ты же понимаешь, говорит, что это старые законы, что это надо поменять. Я говорю, здесь возраст не имеет значения, говорю. Здесь мышление одинаковое, это шариат. Здесь, говорю, мы другого вам сказать не можем. Ой, ты, говорит, тоже такой же. И ушел. Понимаете, вот приходят люди и говорят, вот нам не нравится религия. Вот нам не нравится. Или там, например, мусульманкам нельзя выходить замуж за немусульманина. Ну вот сердцу не прикажешь, влюбилась, да, и так далее. Почему, говорит, религия против? Надо поменять, значит, религию. Ты хоть здесь расшибись меня. Сколько предложений ко мне приходят и говорят: Хазрят, нужно. Ты понимаешь, что нужно? Человек платит, в конце концов, да? Прочитай никах. Что ты там противишься, так скажем, да?
Зачем? Это шариат. Ты понимаешь? Я говорю, я бы и рад, говорю. Я бы и рад. Как человек, так скажем, да, я не против покушать там, да, и так далее. Но вы понимаете, что это смысла не имеет. Вы понимаете, что я не могу это сделать просто так? Я же вам рассказывал, как мне один раз тоже уговаривали. Я говорю, начальство, говорю, нам не позволит этого, говорю. Он говорит, кто ваше начальство? Я говорю, сейчас позвоню. Я говорю, наше начальство Аллах Тааля, говорю. Понимаете, вот ученые стоят на страже этих вещей. И они такого рода вещи не могут изменить, потому что Аллах Тааля сказал, «Аль-яума акмальту лякум динакум». Все, религия завершена, все, она совершенна. Что бы ты ни сделал, все, менять ее нельзя. Также ученые третьи не должны допускать раздоров и разделений. Ученый не должен разделять общину, он должен объединять. Например, пророк, саллаллаху алейхи, во избежание разделения общины даже не сказал, кем являются, кто такие мунафики, лицемеры в его общине. Он всех знал поименно, кто был лицемером в его общине. А там были лицемеры, вы знаете, да, мунафики. Он всех знал поименно, но он никому об этом не сказал. Только сказал Хузайфа ибн аль-Ямани, только ему сказал. По секрету раскрыл. Ни Умару, радийаллаху анху, ни Абу Бакру никому не сказал. Почему? Потому что если бы он назвал поименно этих людей, одна половина мусульман, не половина, там больше уж, да, встала бы против других мусульман. Но ведь те-то внешне тоже мусульмане. Для тех, кто наблюдает из немусульман, они все мусульмане, все намаз читают. И если бы одни мусульмане враждовали с другими, называя друг друга лицемерами, да, то ислам потерял бы свое лицо. Вот сегодня мы дошли до того сегодня, что друг друга кафирами называем, и некоторые ученые потакают этому. Дают фетвы с широкого плеча, говорят, это кафиры. Это кафиры. Это кафиры. И мусульманская община, все, которые себя называют мусульманами, настолько дошли до ручки уже, что друг друга кафирами называют. И всегда, куда бы я ни шел, например, всегда спрашивают, почему вот эти воюют и с этими? Это же оба мусульмане. Всегда так говорят. Я говорю, да, оба мусульмане. Почему они воюют? Как я им объясню? Потому что ученые стоят, вот, к сожалению, во главе этого. Вместо того, чтобы объединять, могут разделять. Аллах Тааля нам говорит, бисмиллахи рахмани рахим, ва'тасиму бихаблиллахи джами'ан ва ля тафарраку. Держитесь в верфи Аллаха и не разделяйтесь. Поэтому это первая цель, одна из первых целей ученого, это объединять умму, общину мусульман пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Четвертое, что должен делать ученый? Делать то, что он сам велит. Если он что-то приказывает, чему-то учит, он сам должен это соблюдать. Иначе смысла не будет. Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Ата'муруна наса билбирри ва тансауна анфусакум ва антум татлюна аль-китаб афаля та'акилун». Вы, говорит, приказываете людям делать добро, но забываете о себе. А вы вот в тот же момент, говорит, вы читаете книги, священные книги Писания. Неужели, говорит, вы немножко не задумаетесь? Аллах Тааля говорит. Подумайте, говорит, это вы говорит, такие нелогичные вещи, говорит, делаете. Людей призываете к добру, к хорошему, а сами, говорит, делаете плохое. Поэтому ученый, если он призывает к чему-то, он сам этого не должен делать. Пятое, чтобы заслужить уважение ученому, не надо ждать этого уважения и почтения. То есть ученый, куда бы он ни пришел, он должен понимать, вот он должен прийти с таким чувством, что он ничего не хочет от этих людей. Ни почтения, ни уважения, ни поцелуев там рук, там ничего, ни садака, ни так далее. Он пришел дать, а не брать. Вы понимаете, что вот в мусульманских странах ученого очень сильно уважают. Вы, наверное, может, видели, нет там, да, как сопровождают ученых. Это какие-то тут певцы приезжают, там рок-звезды, там и так далее. Их сопровождают, за ними ходят фанатки, там распишитесь у меня, там, здесь, там и так далее, да. Вот с учеными также, ну, кроме вот этих фанаток. С учеными также, их сопровождают, их уважают, там сажают на самые почетные места, целуют им руки. Если бы они разрешили, ноги бы целовали. Потому что к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, пришел один человек и сказал: «О Расуль Аллах,
разреши, я сделаю тебе саджда, он сказал. Поклонюсь тебе. Настолько любил и уважал пророка, саллаллаху алейхи, он говорит, разреши-ка, сделаю тебе саджда. На что пророк, саллаллаху алейхи, сказал, ни одному человеку не разрешено делать саджда другому. Если бы, говорит, это было разрешено, я бы приказал женщинам сделать саджда своим мужьям. Представляете? И поэтому, говорит, это говорит, не разрешено. Ну, разреши, говорит, тогда поцелую твои ноги, сказал. Пророк сам разрешил. А до этого он попросил чуда. Когда пришел пророку, он говорит, о, Расуль Аллах, покажи мне чудо. Какое чудо пророк показал? Пророк позвал дерево. Рядом там дерево росло, он говорит, иди сюда. Дерево позвал. Дерево качнулось вправо, влево, выдернуло корни и подошло к пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Представляете, что случилось перед глазами этого человека? Мы бы упали сразу же, да? От такого. И потом он сказал, я, говорит, уверовал, все, говорит, ты, говорит, пророк, все, разреши, говорит, тебе саджда сделаю. Если бы разрешали, ученые действительно целовали бы ноги. Но ученый, он должен понимать, он не должен ждать этого почтения, уважения. Для чего? Для самовоспитания, чтобы не было высокомерия. Чтобы он пришел, скромно сделал свое дело, то есть он не взял, а он дал прямой путь, указания и так далее, и ушел. Его цель в этом заключается. Не прийти, не наслаждаться вот этим почетом, так скажем, да, а дать и уйти. Иногда куда-то, если ты приходишь, например, бывает и уважения не бывает. Бывает и без уважения. То есть, когда, вот, например, тебя куда-то приглашают, внимания даже не обращают. Не сажают тебя куда-то. Ты стоишь в уголке вот так вот, думаешь, меня пригласили, а ты не знаешь, что делать, потому что не сказали, куда пойти, что делать, где снять обувь, одежду, куда можно присесть там и так далее, кто хозяева. Ты просто стоишь и ждешь скромно. И тут человек во мне говорит, иди отсюда. Если они тебя пригласили, да, говорят, тогда почему они хотя бы не могут тебя встретить, например? Я 20 минут один раз катался вокруг дома, не знаю, откуда войти. Сейчас же дома такие, везде заборы, калитка одна, в самом неудобном месте. Естественно, машину ставить некуда. 20 минут катаюсь вокруг дома. И так тут мыкаюсь, сюда мыкаюсь. Потом говорю, слушай, про себя. Человек во мне говорит, а ты, говорит, просто уезжай. Зачем тебе это надо? Если они тебя не вышли, не встретили, ты должен, как Сусанин, сам находить дорогу тут, да? Спрашивать людей там, какой подъезд, какой этаж там. Иногда катаешься по всему дому, в каждом этаже. Ладно, если это удобно, если 4 квартиры на этаже. А бывает же по-разному. Не знаешь, какой этаж там, не написано нигде. Ну зачем? Можно же просто выйти на улицу, да? Как раньше делали же люди, да? Выходят, встречают, и ты заходишь. Думаешь, а просто уезжай, человек во мне говорит, уезжай. А если они тебя не дождутся, скажешь, что ты не нашел, надо было встретить. А другой человек говорит во мне, который, получше этого. Говорит, они же тебя позвали слово Аллаха услышать. Поэтому ищи, найди, помучайся, поставь машину в соседнем дворе, да, потом зайдешь туда, пешком дойдешь, калитку найдешь. А иногда калитка бывает такая. Заходишь, там звонишь, вообще не знаешь, как звонить. Оказывается, надо номер дома, решетки какие-то набирать там и так далее. Ладно, заходишь. А чтобы выйти, ключ нужен. Однажды меня выпустили, там я ушел, не выпустили, я ушел. Выхожу, а выйти не могу. Чтобы выйти, обычно кнопка бывает, да, на воротах. А тут не кнопка, тоже ключ. А меня же не проводили. А я стесняюсь позвонить там, как я выйду, да? И через забор лазить тоже неудобно. Я стою и жду, пока кто-то выйдет. Кто-то же когда-нибудь все равно выйдет. И все. Когда кто-то выходит, я уж аккуратненько так сначала делаю вид, что я по телефону разговариваю. Так. Раз. И когда кто-то выходит, я с ним выхожу. А человек-то вам не говорит, какое-то отношение, да? Альхамдулилля, другой человек пока побеждает. Другой. Альхамдулилля. Поэтому, дорогие друзья, рекомендация такая здесь, да, для ученых. Это такая, не я писал, ученые писали, не ждать уважения, не ждать почетов и так далее. Потому что ты должен
давать. Ты пришел, чтобы давать, а не только брать. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.